Тагы котлау сәламебез Мәскәү шәһәренә оча. Бүген 29 ноябрь көнне үзенең 54 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Юсупова Фәриса Хәнәфи кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны бердән-бер кызы Лилия, кияве Равил, 2 оныгы Усман һәм Расул котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Минем өчен иң кадерле булган хөрмәтле әнием, бүген синең туган көнең, димәк, минем өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, мин дә булмас идем, син тумасаң, мин дә тумас идем. Әникай, әбекай, син безнең кояшыбыз. Син безгә үз җылыңны биреп, ягымлы сүзләрең белән гел күңелебезне юатасың. Әникай, син мине үстереп, белем бирергә ярдәм итеп, туемны да уйнап олы тормыш юлына чыгардың. Авыр вакытта сынмыйча, сыгылмыйча, минем өчен яшәгәнеңә рәхмәт, кадерлем. Сиңа кунакка кайтканда, без һәр вакыт әнкәй шул кадерле шатлыклы карашыңны күреп, үзебез дә бәхеткә күмеләбез. Син безне каршы алырга чабып чыгасың, яныңнан безгә дип пешергән тәмле ашларыңның исе чыга. Без сиңа кайткач һаман да бала булабыз төсле. Туйганчы йокыбызны туйдырып уянабыз, табында инде тәмле җәймеш пәрәмәчәләрең. Без кайтканчы син бар эшләреңне дә бетереп куярга тырышасың. Бу эш кайчан да бетми, сөйләшик, тына әле дип һаман мине ял иттерәсең. Оныкларың да синнән киткәч, икенче ял көннәре башлануын көтеп торалар. Алар өчен исә син якын дуслары. Ул оныкларыңның булган качырын уйларын саклаучы якын кешеләре. Син бер генә ардым димисең, алар белән бергә уйныйсың. Шуңа алар үзләренең әбекәйләре дип атаган кешеләрен яраталар. Әникай, без синең белән, синең көчле булуың белән горурланабыз. Нинди генә кыенлыклар килеп чыкмасын, син үзеңнең оптимистик карашыңны югалтмыйча алга атлыйсың. Барысы өчен тагын бер тапкыр мең рәхмәт сиңа. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәм. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Мин сине чиксез хөрмәт итәм, чын йөрәктән яратам. Синнән якынрак кеше минем өчен юк. Раббым, озак кына безнең туган йортыбызда утлар янсын. Әнкәй, һәр көн үзеңә изге хәбәрләр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле булып кал. Алга таба да шатлыкта, куанычта, бәхеттә яшәргә язсын сиңа Ходай. Җырымның моңы, тормышым нуры, кадерлем минем, газизым минем, игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул, иксез-чиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен, сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни миңа бик кирәк. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне минем өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак миңа дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Хөрмәтле Фәриса Хәнәфиевна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бала оныкларыгызның бар җылысында татып алда да яшәсәгез иде. Бәхетле булыгыз. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен дағаның. Биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтең җырында чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, буеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәмдән мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын.
yüreğim birden bir bülegim bir yüreğim tek bir kanaat riza buluşuşuna sina dip atalgan şarınla kuşup al kadrlep üstürgen min senin işimeşin uyanın gülüp akşam nazlı jil sulaşın indi bu jitsem de min sina sabıyım güvenin nazları gözünden tanıyım indi bu jitsem de min sina sabıyım güvenin nazları gözünden tanıyım Kuruşla sina min enkayım altınım sina dip izlerim dünyanın asılın ay bilen kıyaşlı birim dip uylanın öğrenip ağırgan jinmeli duyuların kadrlep üstürgen min senin jimişin kuyunun gülüp akşam nazlı jil sulaşın indi bu jitsem de min sina sabıyım güvenin nazları gözümden tanıyım indi bu jitsem de min sina sabıyım güvenin nazları gözümden tanıyım güvenin nazları gözünden tanıyım Rahmet. Ali.